Яшьләр световы дип оештырылды инде. Конкурс безнең 23 елда, 24 елда башланып китте. Ул конкурска без яшьләр министрлыгыннан грант тоттык 150 меңгә. Шул грант буенча без укучылар һәм студентлар арасында конкурс оештырдык. Бу конкурс видеороликлар оештырып, Россия патриотлары дигән исемдә барды. Шушы конкурста безнең район буенча 20ләп мәктәп катнашты. Эшләрен без ике төргә бүлдек. Беренчесендә үзебезнең районда чыккан геройлар турында булса, икенчесе Россия буенча геройлар ниләр кешеләр турында булды инде. Второй конкурс района. Пока что только год. Но планирую в дальнейшем прям сильно прогрузиться и помогать людям. Бабушки ходили, просто там помыть окна, убраться. Она разговаривала, ей не с кем было поговорить, у нее не было родственников, поэтому вот мы были единственными, с кем она разговаривала, рассказывала свои истории. В общем, было очень интересно, поэтому я решила продолжать это. Волонтерство буенча да эшләдек, әбиләргә булыштык, мәктәп территориясын, үй территориясын оештырдык. Минем уйлавымча бу бик кирәкле әйбер, чөнки ул үзенең иленә, үзенең авылына күпмедер барлык яхшылык китерәсең.